2022 елда Габдулла Тукай исемендәге Татарстан Республикасы дәүләт премиясын алу өчен хезмәтләрне кабул итү һәм кандидатларны тәкъдим итү эше башланып китте. Быел Татарстан язучылар берлегеннән 2 кандидат. Алар кемнәр? Айзилә Батырханова дәвам итә. Елның иң көтелгән вакыйгаларының берсе – әдәбият, мәдәният һәм сәнгать вәкилләре өчен җәмәгатьчелек тарафыннан югары бәяләнгән Тукай премиясын тапшыру тантанасы якынлаша. Татарстан язучылар берлеге остаханәләренең берләштерелгән утырышында 6 кандидат каралган дип сүзен башлады берлекнең рәисе Ркаил Зәйдулла. Чаллы бүлекчәсеннән дә 2 язучы тәкъдим ителгән. Ә инде яшерен тавыш бирү юлы белән каләм әһелләре Флора Гыйззәтуллина белән Ләбиб Леронга иң күп тавыш биргәннәр. Турда бу җыракта Флора Гыйззәтуллина белән Ләбиб Лерон, алар әлбәттә минемчә шушы безнең Тукай исемен йөрткән дәүләт премиясенә лаеклы язучылар. Аларның иҗатлары бик кызыклы һәм бүгенге әдәби процесста аларның иҗаты безнең шушы әдәбиятта үз яңгырашын алган, үзенең укучыларын тапкан әсәрләр, иҗат. Көрәшчел характерларга бай шигърият үрнәген Флора Гыйззәтуллина күрсәтте. Ул милләтебезнең фаҗигале язмышын, аның ирек өчен көрәшен, соңгы 20 ел эчендәге үзгәреш яңарышны тасвирлаган «Яну дәврендә» дигән роман трилогиясе өчен 2014 елда кандидатлар исемлегендә булган. Мин Флора апаның каршында үзебезнең иратларында бераз ятсынам да яланда дөресен әйткәндә 90-га җиткергәнбез. Бирмичә шуны премияны. Анда ничә мәртәбә куелып, ничә мәртәбә читкә тибәреп, шулай итеп гомер узган да беткән. Менә ул хатаны төзәтергә вакыт дип саныйм. Флора апа мисалында Тукай премиясын алу хезмәтеңә бәя бирү итеп кабул ителсә, шагыйрь, язучы, безнең мирас журналының баш мөхәррире Ләбиб Лерон өчен бу премия иҗатка тагын да илһамландыру. Бәйгедә катнашасың икән, анда үзеңне түгел, анда кандидатлар бик күп иде. Шуңа күрә шөбһәләнү, адрак шомлану, шундый хисләр башта булып алды. Үтмәвен ул бит ашык кына әйтеп булмый аны. Кем җиңәр икән, гарантия юк дип әйтегән. Гарантия юк беркемгә дә. Шуңа күрә менә шушындый зур кандидатлар, зур шәхесләр белән бергә катнашып, шуның арасыннан үтү әлбәттә миндә инде бер каләмдәшләремә рәхмәт хисләренә бер горурлык хисләре дә. Уятты әлбәттә ул аның көрәшнең дип әйтегәндә көрәш дип саналса инде бу әле аның коллегия утырышлары да бар, шунда хәрителәчәк бит инде. Алла бирсә, барысы да яхшы булыр дип үмитләнәм инде. Җыелышта катнашучылар язучылар берлегеннән 2 кандидатны да лауреат итеп булмас микән дигән теләк белдерде. Сорау әлегә ачык кала. Ничек буласын вакыт күрсәтер. Айзилә Батырханова, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.